Бер җитәкче өстән хәбәр итте. Сәйфетдинов, артык шапырынма, ревизор ди синең янга килә, саклана күр Алла хакына. Бик мәслихәт булды. Алдан белгәч, алдан күреп куйдык чарасын. Койрыгыңа китереп баскач кына тыз-быз чабып кая барасың? Эреле-ваклы барлык гөнаһларны кәгазь белән күмдек, пөхтәләп. Приказлар, акт, сводкалар, протоколлар яздык дистәләп. Заводыбыз сәгать кебек эшли. Бөек уйлар килде башыма, себерттереп куйдым һәммә җирне. Көлеп тора һәрбер машина, 100 ел яткан чүпне себереп түктек. Комнар сиптек, тәртип хилафсыз. Кабинетта утырам, идеально, хур кызыдай, пак һәм гөнаһсыз. Ревизорны әйтәм, нәләт төшсен. Ашмады бит эшем гамәлгә. Көттем, көттем, күпме михнәт чиктем. Эшем генә китте әрәмгә. Килмәде.